Шулай итеп, Габделмәннәф кызы Әминә Шибәр Габделмөтталиб улына була яр. Габдулла бары 18 яшьтә әле. Сәүдә булган Габдулланың һөнәре, юлда үткән көннәре һәм төннәре. 25 яшендә сәүдәдән кайткан чагында дөнья куя. Шам шәһәр янындагы авылдан. Кайгы хәсрәт адәм башына килә. 7 айлык йөк белән кала хатыны Әминә. Ире үлеп үткәннән соң 2 ай Әминә дөньяга тудыра бер ир малай. Шулай итеп, Хашим нәселе Корайш кабиләсендә бу эраның 570 еллары тирәсендә Мөхәммәд Рәсүл якты дөньяга килә. Бар табигать, бар галәм бу хакта алдан белә. Әйе, Рабига әвәл айының 9-нчы тонында бу дөньяга Рәсүлебез Мөхәммәд туган чагында ел исәбе фил елында булган икән бу хәлләр. Мөхәммәд туган турында дөнья алган изге хәбәр. Бу хәбәргә бөтен туганнар шатланганнар. Хәбәр китерүчеләр бүләкләр алганнар. Хәтта Габдулла атасы Габделмөтталиб бер кулына ирек бирә. Бу хәбәр өченгә дип. Шулай итеп, җиргә җибәрелгән иң соңгы пәйгамбәр Мөхәммәд туынына килгән хәбәр. Әйе, ул туганда күп гаҗәп хәлләр булган. Су кипкән, Сава күленә су тулган. Күк һәм җир икесе бергә тоташып, җир селкенеп, калтырап куйган, ыңгырашып. Тигр елгасы Укыл ярларыннан ашкан, үзәнлекләрне елгаларын су баскан, Фарсы дәүләт сарайлары җимелгән, манаралар тизләнгән җир белән. Шушы көнгәчә гел ут атып торган вулкан Мөхәммәд туган көне сүнеп куйган. Мәҗүсиләр табынган бу сүнгәч, куркып калалар барсы бу хәлне күргәч. Гыйбадәтханәдә дә алар шартлар ката, табына торган путлар аунап ята. Җимерелгән көл булган алалары шомландыра, куркыта буларны. Әйе, беләсезме? Фарсы патшасы шул төндә төш күргән. Имеш, килә Гарәбстан иленнән кыт-чыккыч зур дигә утырган бер гарәп. Гарәпләрдән яу булыр дип юраганнар бергәләп. Әминәнең абысы Йолдызбагар изгеләр рухыннан яралган ди бу бала. Киләчәге хаклыкка хезмәт итү, йолдызлар бәйрәм итте күктә бүтән. Шулай итеп, Аллаһының кодрәте белән җир йөзенә соңгы пәйгамбәр килгән. Әлбәттә, егетләргә зур рәхмәт әйтеп аларны без озатабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату безнең шәһәрдәшләребез, кунакларыбыз һәм әлбәттә инде безнең дин кардәшләребез. Аллаһның иң яраткан кулы, адәм балаларының иң хәерлесе, бөтен кешелекне караңгылыктан коткаручы нур, сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламның мәүлид кичәсенә җыелдык. Аллаһ Тәгалә Мөхәммәд пәйгамбәребезгә үзенең изге китабын Коръән Кәримне иңтергән. Бу әманәт белән ул үзенең рәсүлен улылаган, дәрәҗәсен барлык кешеләрдән дә üstün kılgan. Yunus suresinin 58. ayetinde Galemlerinin Rabbisi şulay buyura ki: Ey Muhammed, kişilerge Allah'ın yumartlığı ve rahmeti ile indirilgen Kur'an bilen söyle. Amel kılırga önde degen. Resulübüz sallallahu aleyhi ve sellem ise bizni şulay üretti. Kişiler bir yerde jıyılıp Allah kitabını düşünüp okusalar, hiç şüksiz üstlerine tanışlık iner hem alarını Allah'ın merhameti kılaşılar. Oralarında ferişteler urnaşır degen. Şuna göre hürmetli tamaşaçılar, hürmetli konaklarımız, biz de bugün zor kişimizni elbette Kur'an'dan başlarız.
Хәзер инде сәхнәгә Коръәнне җиде кыраат буенча укучы Коръән хафизны чакырасы килә. Әйе дуслар, бүген безнең арабызда зур кунагыбыз бар. Россия Ислам университеты укытучысы Никадам хәзрәт. Никадам хәзрәтне без биргә чакырабыз. Җиде кыраат буенча ул безгә менә хәзер Коръәнне укыр. Әлбәттә, чаллы сәхнәсендә, чаллы җирлегендә бу беренче тапкыр яңгырayacak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم
عظيما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Қонағыбызға Россия Ислам университеті оқытушысы біздің Никқадам Хазрет Шаллы сәхнәсендә бірінші тапқыр менә шушылай җиде қираәт буенча Құранны оқыды. Зур рәхмәтләребез әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә үзе кабуллардан кылсын. Хөрмәтле тамашачылар, без инде хәзер сәхнәбез түренә ял Шаллы шәһәренең имам мөхтәсибе Әлфәз Хәзрәт Гайфулланы чакырабыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Галамнарның Раббысы тәрбиясе булган Аллаһ субхана ва хак дәрәҗәдә кем барча сәнәләрбез, барча мактауларыбыз, барча шөкраннар булса иде. Хакыйкатьтә Аллаһ субхана ва хак Тәгалә безләрне җирдән яратты һәм җиргә кайтарачак. Аңа гына гыйбадат кылабыз, аны гына олуглыйбыз. Һәм инде аннан гына барча хаҗәтләребезне сорыйбыз. Һәм инде шәһадәт китереп әйтәбез, әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Аллаһтан башка илаһ юк. Аллаһтан башка илаһ юк. Илля мәгәр Аллаһ субхана тәгалә безләрне үзенең Коръаны белән мөшәррәф кылучы. Һәм инде үзенең пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям аша исламга китерүче, яхшылыкка өндәүче, яманлыктан тыючы бер һәм мәңгелек дибез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва ма асрарнака илля рахматан лил аламин. Аллаһ субхана тәгалә да Коръаны Кәримдә әйтә, пәйгамбәрбез турында без сине хакыйкатьтә галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрдек, күндердек. Һәм инде шулай ук шәһадәт китереп әйтәбез, әшһәдү анна Мухаммадан абдуһу ва расулуһ. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның кулы, бәндәләрнең иң күркәме, иң гадиле, иң улугы. Һәм инде үзенә тапшырылган эшне җиренә җиткермичә дөнья йөзеннән китмәүче. Һәм инде Аллаһ субхана ва хак Тәгаләнең сүзе булган Коръаны Кәримне, һәм инде үзенең сөннәтен, гүзәл әдәп әхлагын безләргә мирас һәм әманәт итеп калдыручы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга да йөрәкләребезнең иң түреннән чыккан салават шәрифләре булса, ягыз кардәшләрем. Һәм инде шуның сагында сезләрне исламның иң күркәм сәлам белән сәламләп, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дим. Аллаһның бик сәламе, рәхмәте ва баракаты барчаларыбызга булса иде, барча якыннарыбызга, туганнарыбызга, балаларыбызга һәм ислам мәхәлләсендә дә. Инде ягыз кардәшләрем, без мәүлид дибез. Һәм инде әлбәттә мәүлиднең нәрсә икәнен беләбез. Мәүлид ул туу. Шуңа күрә дә менә шушы Рабиул әввәл аенда Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям дөньяга килде. Шушы Пәйгамбәребезнең килүенә без бөтенебез дә куанабыз, шатланабыз. Шушы куаныштан без дә бүген сезнең белән монда җыелдык. Әлхәмдүлилләһ. Шушы мәүлид ае, Рабиул әввәл ае безләргә бирәдер. Янәдән дә Пәйгамбәребезгә кайтырга. Аңа тагын да якынайырга. Әгәр дә без Рамазан аенда инде ураза тотабыз һәм Рамазан аен Коръан ае дип Коръанга тагын да күбрәк игътибарны бирәбез икән. Коръанны тагын да күбрәк укыйбыз икән. Кемнәрдер бер тапкыр, кемнәрдер ике тапкыр, өч тапкыр укып чыгалар шулай бит шушы Рамазан аенда. Менә Рабиул ае безләргә бирәдер шундый бер зур форсатны Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның тарихы белән янәдән дә ныграк танышырга. Бер укыйбызмы, ике укыйбызмы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям турында китаплар булсында бик күп. Аның гүзәл әхлагына ирешергә, аның сөннәтенә ирешергә безләргә Аллаһ субхана тәгалә насыйп тарда иләсә җәмәгать. Пәйгамбәрбезгә булган мәхәббәтебезне күрсәтеп җыелдык, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде һәрбер җыенның, һәрбер чараның үзенең кунаклары бар. Һәм инде хәзер мин аларны атап үтәрмен. Безнең иң зур кунагыбыз әлбәттә инде безнең җәмгыятебезнең мөфтие анда Камил хәзрәт. Аллаһ разы булсын үзенә, безне хөрмәт итеп менә бу мәҗлестә катнаша. Инде Никадим хәзрәт турында әйтеп үттеләр шулай бит. Һәм инде безнең Чаллы шәһәренең башкарма комитеты рәисенең
урынбасары Армил Марван улы Халимов, түбә безнең казыя Рөстәм хәзрәт монда, түбән Кама имам мөхтәсибе Салихҗан хәзрәт шулай килде. Безләрне хөрмәт итеп, һәм инде безнең шәһәребезнең имам хатиблары, мөгаллим, мөгаллимәләр һәм инде иң хөрмәтлеләре сез гайз кардәшләрем. Һәм инде мин хәзер мөфти Камил хәзрәт белән Армил Марван улын монда сәхнәгә чакырам. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Мәгълүм булганча, бүген Рабиул әүвәл айының нинди көне? 20 ничәсе? Ишетмим. 29-ы шулай бит? Иртәгә соңгы көн. Һәм кемдер, Аллаһ шөкер, без бу бәйрәмне үткәрәбез, ай буе үткәрәбез. Ләкин кызганычка каршы кемдер каршылык күрсәтеп, бу динебездә булмаган нәрсә, бу бидгат дип әйтүчеләр дә бар. Бәлки ишеткәнегез дә бардыр. Шулай бит? Кемдер әйтә, безнең динебездә туган көне үткәрү дигән әйбер юк. Ләкин безнең балабыз дөньяга килгәч, без бит шатланабыз. Һәм шатлыгыбызны туганнар белән, күршеләребез белән уртаклашабыз. Һәм шуңа күрә динебездә шундый бер суннат бар, акыйка дигән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламдан калган суннат, аның юлы, ягъни ир бала дөньяга килгәч, без 2 сарык, кыз бала килгәч, 1 сарык чалабыз. Бу бит суннат. Аннан соң Гайса алейхиссаламның сүзләре дә Коръәни Кәримдә китерелә. Саламун алейя яума вулидту ва яума амуту ила ахири ая. Минем туган көнемә, вафат булачагым көнемә дә сәлам булсын дип әйтә Гайса алейхиссалам. Хәзер әйдәгез бергәләшеп 3 сорауга җавап бирик. Беренче сорау, бу бәйрәмгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә ул аны үткәргәнме әле юк? Муслим җыентыгында шундый бер хадис бар. Муслим җыентыгында шундый бер хадис: "Су илан наби саллаллаһу алейхи ва саллям ан сауми фи яуми снайн." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям душанбәнең уразасы турында Пәйгамбәрбезгә сорау бирелде. Мәгълүм булганча, Пәйгамбәрбез душанбә саен ураза тоткан. Һәм ул җавап бирә: "Лианна вулидту фи." Мин ураза тотам, чөнки бу минем туган көнем. Күрдегезме, җәмәгать? Ягъни Пәйгамбәрбез ассызыклап күрсәткән елда бер тапкыр түгел, атна саен, душанбә саен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гыйбадат белән, ураза белән ассызыклап күрсәткән. Шулай бит? Аннан соң икенче сорау бар. Бу бәйрәмне үткәрүдә безгә савап буламы, гынах буламы? Аның файдасы бармы дигән сорауга Абу Лахабны таныйсыз бит, беләсез? Абу Лахаб турында укыганыз бар бит? Мәлгун кеше Абу Лахаб. Мәлгун кеше. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик күп җәфа чиктергән кеше. Бер вакыт ул Кагъбатуллаһ янына килеп, шундый кафир кеше, ул кафирләрнең рәисе, башы иде. Кагъбатуллаһ янына килеп, Коръәни Кәримдә шундый аят бар: "Ва из қалу Аллаһумма ин кана һаза хуал хакку мин индик." Эй Раббым. Кагъбатуллаһ янында дуа кыла. Җәмәгать белән бергә дуа кылалар. Эй Раббым, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сүзләре хак булса, мин индик, синең тарафыннан индерелгән сүзләре булса, нинди дуа кылырга тиеш? Миңа хидаят бирче, шулай бит? Ул нәрсә дип әйтә? Фа амтир алейна хиҗаратан минас сама. Күктән ташлар яудырып безне үтер, эй Раббым дип әйтә. Әгәр дә Мухаммадның әйткән сүзләре хак булса, синең тарафыннан булса, безне үтер, эй Раббым. Шундый кафир кеше иде. Ләкин шуңа карамастан, кыямәттән соң җәһәннәмдә атна саен, ягъни душанбә саен тамухта аның газабы җиңел булачак. Бухари җыентыгында бу хадис килә. Атна саен аның газабы бик җиңел булачак. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу дөньяга килде дип хәбәр алгач, ул бик шатлана. Бик шатлана һәм бу хәбәрне китергән Суайбаны азат итә.
Ягъни бер тапкыр шатланганы өчен Раббыбыз аны атна сайын аның газабы җиңеләтеп итәчәк. Без мөэминнәр буларак Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны яратабыз. Аның юлыннан барырга тырышабыз. Әгәр дә аның килүенә шатлансак, монда нинди гынахы булыр җәмәгать? Өченче сорауда Раббыбыз безгә аны үткәрергә куша мы әле юк? Юнус сүрәсенең 58-нче аятында Аллаһ субханаһу ва тааля булай дип әйтә: "Кул бифадлиллаһи ва бирахматиһи фабизалика фалияфраху", әйтәләргә. Раббыбызның юмартлыгына һәм Раббыбызның рәхмәтләренә каршы мөэминнәр шатлансыннар. Ягъни әгәр дә Раббыбыз безгә бер рәхмәт җибәрә икән, без шатланырга тиеш булабыз. Бу Раббыбызның әмере. Мәсәлән, яңгыр ява, без альхамдулиллаһ дип әйтәбез. Рәхмәтләр арасында иң олы рәхмәт ул да булса Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның килүе. Чөнки Аллаһ Анбия сүрәсендә булай дип әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин", эй Мухаммад, без сине галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек. Синең килүең галәмнәргә рәхмәт булды, эй Мухаммад, дип әйтә Раббыбыз. Без инде Раббыбызның әмере буенча аның килүенә шатланабыз җәмәгать. Әлбәттә, дәлилләр бик күп. Пәйгамбәрбезнең мәүлиде турында китаплар бик күп язылды. Алар турында сөйлә алмыйбыз. 3 гына дәлил сезгә китердем. Гарәпләрдә шундый бер сүз бар: "Ил акили якфи ишара". Акыллы кеше өчен бер ишарә генә җитәрлек булып тора. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле шәһәрдәшләр, без инде берничә ел элек башлаган идек шушы бәйрәмне зур итеп уздырырга. Монда инде рәхмәтебезне әйтәсебез килә үзебезнең мөхтәсибәткә, Фәс хәзрәткә, Фуат хәзрәткә һәм башка оештыручыларга. Мөфти хәзрәт, сезгә зур рәхмәт. Безнең бәйрәмебезнең дәрәҗәсен күтәргән өчен, зур кунак булып килгән өчен, шундый матур сүзләр әйткән өчен. Сезне барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, иминлек телим. Зур рәхмәт сезгә бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт. Без әлбәттә ихлас күңелдән зур рәхмәтләребезне әйтеп, кунакларыбызны урыннарына озатып калабыз. Аллаһ субханаһу ва тааля изге Коръән китабында Әл-Әхзаб сүрәсенең 21-нче аятында әйтте: "Сезнең кайсыларыгыз Аллаһтан савапны һәм ахирәттә җәннәтне өмет итеп, Раббыларын күп тапкырлар искә ала, алар өчен Аллаһ Рәсүле иң яхшы үрнәк булып тора", ди. Әнбия сүрәсенең 21-нче аятында Аллаһ Тәгалә шулай әйтә: "Без сине, эй Мөхәммәд, бары тик галәмнәргә рәхмәт булырлык итеп җибәрдек", ди. Хөрмәтле тамашачылар, менә шул хакта сүз алып бару өчен хәзер сәхнәгә Ихлас мәчете имам хатибы Ярчаллы мөхтәсибәтенең укыту дәгъват эше буенча урынбасары Илназ хәзрәт Яхинны чакырасы килә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Barcha g'alamlarni yo'qdan bor qilib tarbiyalab turish Alloh subhanahu va taolaga barcha maqtovlarimiz, hamd sanalarimiz bo'lsin. Ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillaribizning nishka turidan shaqqan salovat shariflarimiz bo'lsin. Kunlardan bir kunni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning eng yaqin sahobalaridan bo'lgan Umar ibn al-Xattob kila ham yili ekan. G'ajablanib so'raylar: "Ni uchun sen kilasan ham yiliysan?" Ul ayta: "Kilam deshinki, ilk biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizga dinni olib kelgancha, islomni olib kelgancha putlarga tabana edik, ham safarga chiqqan vaqtda o'zimiz bilan put oladir edik. Bir vaqt safarga chiqdik, ham put olarga unutganmiz. O'zimiz bilan baratik xurmalar bor edi, ham shul xurmalardan put yasadik da anga tabana berdik. Ham
сәфәр озын булып, ашарыбызга бер ни калмагач, бары тик шушы пот кына калгач, аны сүтеп ашадык ди, шуңа келәм ди. Әни өчен елыйсың дигәч. Көннәрдән бер көнне минем кыз балам туды. Һәм мин ул хурлыкны 5 ел түздем ди. 5 ел узганнан соң кызымны җитәкләп алып киттем, аны тереләй күмер өчен. Кулыма киртмән алып, җирне казый башладым. Җирне казыган вакытта йөземә тузан, туфрак тиядер иде. Һәм шул вакыт кызым, әтием, йөзеңә тузан тигән дип, аны сертеп торды. Казып бетердем җирне. Казып бетердем һәм кызымны этә башладым. Һәм әтием, син нишлисең дип кызым кычкыра, этеп төшердем чокырга. Шуннан соң аның өстенә туфрак ата башладым. Әтием дип кычкырып торды, аттым туфракны, хәтта шушы нәни куллар суынганчыга кадәр ди. Шуңа күрә елыйм ди. Шушы хәбәрне тыңлаганнан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям елап җибәрә һәм әйтә, тагын бер кат сөйлә ди. Умар ибн Хаттаб тагын бер кат сөйли. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям тагын да катырак елый. Тагын бер кат сөйлә ди. Һәм Умар ибн Хаттаб тагын бер кат сөйли. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям тагын да катырак елый һәм янда торган сахабалар әйтәләр, нишлисең син, тукта. Елатасың Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, туктатмагыз. Күрегез, мин сезне нинди хәлдән алып чыктым ди. Күрегез, сезне нинди хәлдән алып чыктым ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның безгә килүе кемнеңдер нәфесенә ияреп кенә чыккан кануннардан азат итеп, Раббыбызның кануннары белән яшәргә һәм бәхетле тормышта яшәргә мөмкинчелек бирде. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям рахмәтән лил аламин, галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән кеше. Аның килүе безне кыз балаларны тереләй күмүдән азат итте. Олыларга карата хөрмәтсезлектән азат итте. Гаиләләр булуына, балалар, күп балалар үстерүенә сәбәп булды Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның Расул буларак килүе. Аллаһ субханаху ва тааля һәр беребезгә аны калебләребездә сөекле Пәйгамбәрбез итеп кабул итеп, аның сөннәте буенча яшәүләребезне насыйп әйләсә иде. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Аллаһның рәхмәте яусын, Илназ хәзрәт, шушындай мәгънәле һәм матур фикерләр җиткергәнегез өчен. Хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә менә шушындай матур кичәдә бергә җыелгач, бик Тукаебызның да сүзләрен укып китәсе килә, әгәр дә сез рөхсәт итсәгез. Бәхәле, эй кадерле, эй гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәр даим таян син Аллага. Эй Аллаһ, күрсәт дигән ошбу җиһанда якты юл, ул рәхимле, әткәң әнкәңнән дә бик күпкә шәфкатьле ул. Саф әле күңелең синең һичбер бозык уй кермәгән, пак телеңдә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән, пак җаның һәм пак тәнең, барлык вәҗүдең пак синең. Син фәрештә балчыгысың, йөзләрең аппак синең. Кыйлдыга, ихлас белән тезлән дә кыйбла каршына. Бел аны, керсез күңелдән тугры юл барга эшенә. Бөек Тукай. Кадерле тамашачылар, менә инде сез күреп торасыз, каршыгызда Хәзинә мөселман балалар клубында эшләп килүче Нур ансамбле Динем ислам җырын хәзер сезгә башкарып китәрләр. Игътибар белән аларны тыңлыйбыз. Elhamdülillah uzum, kavatlıyım ülkünü sayın.
Бисмиллах дип гөләйтәм, Аллаға шөкер итәм, иманымны үстерәм, 5 тапкыр намаз кылам, кешеләрне яратам, Аллаға мин табынам, Мөхәммәд Рәсүлебез, сүннәтләрен үтибез, дөньяда иң хәерле кеше улдыр билгеле. Индерде Аллаһ Коръән, әмере булды ислам, иманыбыз нык булсын, юлыбыз җәннәт булсын. Аллаһ, Аллаһ, я Аллаһ, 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 я Аллаһ, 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 я Аллаһ, яратучыбыз Аллаһ, аннан башка иләһ юк, Мөхәммәддер илчесе, бу мәңгелек шәһадәт, исламдадыр бәрәкәт. 5 тапкыр намаз укы, Рамазанда руза тот, зәкәттә саран булма, хаҗга бармыйча калма. Әти әнине тыңла, көчсезләрне рәнҗетмә, тугры булсын һәр сүзең, акыллы бул һәм түзем. Ла илаха илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ, ла илаха илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ. Индерде Аллаһ Коръән, әмере булды ислам, иманыбыз нык булсын, юлыбыз җәннәт булсын. Субханаллах, машаллах дип озатып калыйк әле безнең менә шушындый кызларыбызны. Аллаһның дусты син, я Мустафа Мөхәммәд. Безгә үрнәк булдың син, я Мустафа Мөхәммәд. Көннәрдә руза тоттың, төннәрдә уяу тордың, өммәт өчен кайгырдың. Ахиратны уйладың, туйганчы аш җыймадың, хак кыллыгын куймадың. Я Мустафа Мөхәммәд. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам бөтен кешелеккә сабырлык, тыйнаклык, күркәм әхлак үрнәген күрсәтте. Бүгенге көндә дә бөтен дөнья мөселманнары аның сөннәтеннән, хадисләреннән яшәү өчен үрнәк һәм илһам алалар. Кадерле кунакларыбыз, хәзер сәхнәгә Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллиме, Җәмигъ мәчете имамы Мөхәммәд хәзрәт Мөхәммәтовны чакырасы килә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وتابعهم أجمعين. Bir vaqt Gali ibn Abi Talib radıyallahu anhu yanına bir kişi kila hem әйтә: Миңа Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның күркәм әхлакларын санап китәле ди. Гали радıyallahu anhu теңә җавап бирә: Син миңа дөнья ләззәтләрен, дөнья ниғмәтләрен санап бирде. Тегесе әйтә: Дөнья ләззәтләре шул кадәр күп, аларны санап бетереп булмый ди. Гали радıyallahu anhu җавап бирә: Син миңа аз булган әйберне дә санап бетерә алмадың. Аллаһ Тәала бит әйтә китабында ди: Әйт, дөреслектә бу дөнья ниғмәтләре, ләззәтләре бик аздыр дип. Һәм миннән син таләп иттең бүйек булган әйберне санауны ди. Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: "Ва иннәка ла'ала хулуқин ғазим." Дөреслектә син бүйек әхлак иясе дип. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салламның күркәм әхлакларын санап бетергә әлбәттә безнең билемебез дә, вакытыбыз да, мөмкинлегебез дә җитми. Ләкин менә аның бер сифатын әйтеп китәсе килә. Айша анабыз радıyallahu анһаның хадисеннән билгеле булганча, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аны рәнҗетсәләр, ул гафу итә иде ди. Ләкин Аллаһ Тәаләнең әмерләреннән чыксалар, аны беркем туктатып кала алмый иде. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва салламның гафу итүе сәбәпле бик күп кешеләр туры юлны таптылар. Төрле вакытта аны үтерергә килгән Гумайр ибн Вахаб, Гумар ибн аль-Хаттаб, яки Сумама ибн Усал, шулар килделәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламны үтергә дип, һәм Аллаһ илчесе аларны гафу итте. Шундый кыссаларның берсен сөйләп китәсе килә. Бу инде бәйле ислам диненең, Аллаһ Тәаләнең һәм аның илчесенең иң зур дошманы булган Абу Җахл белән.
Ягъни тулырак итеп әйткәндә, аның улы белән бәйле булган бер вакыйганы әйтәсе килә. Белүебезчә, иң зур дошман Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламны иң күп кыерсыткан кеше ул Әбу Җәһл булды. Әбу Җәһл инде ул Бәдр сугышында үтерелде һәм инде аның җәсәден, аның тәнен башка мөшрикләр белән Бәдрдәге Қалиб дигән кыйга ыргыттылар. Аның улы Икрима ул инде бу сугыштан тагы да Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламга карата үҗәтрәк сугышырга дип инде шундый карар белән кайтты. Һәм чынлап та кайсы гына сугышны карасаң да Икрима инде башлап йөрүчеләрдән булды. Ухуд сугышында bir як канат белән Халид ибн аль-Валид идара иткән булса, bir ягы белән Икрима ибн Аби Җаһл идара итте. Хандак сугышында берәү дә чыкмый, Икрима инде шушы чукырның иң тар җирен табып чыгырга ниятли. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәне яулагач, инде Курайш кабиләсе bir фикердә булдылар, Мөхәммәдкә юл бирергә дип. Ләкин Икрима bir төркем кешеләрне җыйды һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салламның гаскәрен кертмәскә, аңа каршы сугышырга дип карар кылды. Һәм инде аларны Халид ибн аль-Валид тармар иткәч, ул инде качырга ниятләде Яман якларына. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям янына bir төркем хатыннар килде бәйгать бирер өчен. Алар арасында Хинд бар иде, бинт Утба, һәм инде алар арасында Хаким бар иде. Икриманың халал җифете була. Һәм инде ул Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтә әле, эй Аллаһ илчесе, әгәр дә Икрима гафу үтенеп килсә, син аңа иминлек, әманат бирерсеңме дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйе дип җавап бирде. Һәм Икриманы ул Яман тирәсендә, ягъни Яманга юнәлгән дип әйттек бит инде, аны диңгез тирәсендә куып тота һәм булачак менә шушы Аллаһ илчесенең гафу итүе турында сөйли. Икрима кат-кат әйтә: "Мине Мөхәммәд гафу итермени" дип. Һәм инде хатыны кат-кат әйе дип җавап бирә. Чөнки мин кешеләрнең иң яхшысыннан, иң хәерлесеннән килдем ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бу вакытта Мәккәдә иде. Ул әйтте: "Тиздән сезнең янга мөмин булган хәлдә, мухаҗир булган хәлдә Икрима килер. Сез аның атасын сүкмәгез" ди. Чөнки мәйетләрне сүгү мәйетләргә барып ирешми, ләкин исәннәрнең кәефләрен төшерә ди. Һәм Икрима радиллаһу анһу килеп кергәч, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сөенешеннән турып басты, аның ридасы төшеп китте, үстенә каплый торган япмасы, һәм әйтте: "Мәрхәбән бика" ди. Ягъни сиңа рәхим итте, ут монда ди. Һәм инде Икрима радиллаһу анһу әйтә: "Эй Мөхәммәд, син миңа нәрсә әмр итәсең" ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ислам баганаларын санап китте. Һәм син миңа нәрсә әйтергә әмр итәсең дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шәһадәт кәлимәләрен әйттерде. Һәм Икримага Аллаһ Таала, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Эй Икрима, нәрсә турында телисең, шул турыда сора, Аллаһ Таалага дуга кылырмын, сиңа бирелер" дигәч, Икрима ибн Аби Җаһл радиллаһу анһу әйтте: "Эй Аллаһ илчесе, Аллаһ Тааладан сора" ди. "Һәрбер сиңа каршы чыккан вакытларымны Аллаһ Таала гафу итүен" ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кылды: "Эй Раббым, Икриманың һәрбер тапкыр безгә каршы чыкканын, синең утыңны сүндергә теләвен, синең нурыңны сүндергә теләвен гафу итсәң иде" дип. Һәм инде Икрима менә шушы әйбергә бик нык сөенде һәм ул әйтте: "Эй Аллаһ илчесе, элек җаһилият чорында синең утыңны, синең нурыңны, ягъни эй Аллаһ илчесе, элек җаһилият чорында Аллаһның нурын сүндергә тырышкан бүтән тырышлыкларымны 2 тапкыр арттырып, мин динне таратуга тотырмын" ди. Һәм без беләбез инде Икрима ибн Аби Җаһл Ярмук сугышында ул шәһид китте. Менә шушы Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның гафу итә белүе, аны рәнҗетүчеләргә йомшак итеп җавап бирә белүе күп кешеләрнең туры юлны табуына сәбәп булды. Инде һәр барчаларыбызга да менә шушы күркәм үрнәктән үрнәкләнеп, гыйбрәт алып, бер-беребезне гафу итик, бер-беребезне яратыйк. Иншалла Аллаһ Раббыбыз җәннәтләрдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аның сахабалары белән булуларыбызны Раббыбыз Аллаһ һәр барчаларыбызга да насыйп кылсын. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва саллаллаһу тааля аля хайри халқихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва таби'ихи аҗмаин.
Иле дә шундый эчтәлекле, мәгънәле вагыз өчен Мөхәммәд хәзрәткә без зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям балаларны бик ярата иде. Һәм шушы ихлас яратуга җавап итеп, балалар да аны бик нык яраттылар. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабәсе Анас ибн Малик әйтә иде: балаларга сәлам бирегез. Балаларга сәлам бирегез, чөнки Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям балаларны беренче булып сәламли торган иде диде. Шуңа күрә, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез, без дә балаларны сәламләп каршы алыйк. Мәүлид чарабызны ярчаллы мөхтәсибәте каршында эшләүче Хәзинә балалар клубының Нур ансамбле дәвам итә. Нәни, безнең кунакларыбызның да әлбәттә кичкенә генә сезгә бүләкләре бар. Аларны кабул итә алыгыз. فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدين حي أنت للعينين ضي أنت عين الحوض ري أنت هادي وسفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا ذوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها المختار فينا زيدنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Бик зур рәхмәт, яшь буынны шулай иманлы итеп тәрбияләүгә бар көчен куйган әти-әниләрдән, мөгаллимнәрдән, иманнардан Аллаһ Тәгалә разый булсын. Сәхнәгә кабаттан ярчаллы мөхтәсибәтенең укыту һәм тәрбия һәм дәгъват эшләре буенча урынбасары Ихлас мәчете имам хатибы Илназ хәзрәтне чакырабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد Менә җир өстендә кешеләр без барыбыз да төрлечә авырлыклар кичерәбез. Кемгәдер күңеле авырта, кемнеңдер тәне авырта. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям кичергән авырлыклар күңел белән дә, тән белән дә. Күңел белән дә кичергән авырлыклары бик зур. Тән белән дә шулай ук бик зур. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның үзе туганчы ук атасы инде үлә. 8 яшендә вакытта бабасы үлә. Абыйсына кала. Әтисенең бер туган абыйсы Абу Талиб белән кала. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иләнгәч инде балалары, малайлары берсе артыннан берсе үләләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хәтта кызлары, үсеп җиткән кызлары үзе исән чагында дөньядан китә, бер генә кызы кала. Бала кайгысы дип әйтәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 6 баласын күмә. Әтисен күмә, әнисен күмә, бабасын күмә, бер туган әтисенең бер туган абыйсы, якын абыйсы Абу Талибны күмә һәм күмгән вакытта алай гына да түгел, аның динсез киткәненә кайгырып аны күмә. Үзенең яраткан, сөекле, бөтен авырлыклар вакытында аның янында булган хатыны Хадиҗа радиллаһу анһаны күмә. Ул гына да түгел. Күпме мәйет иң якын кешеләренең дөньядан китүен күрә. Ул гына да түгел.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşında peygamber bulgaç, halkның үзләре үк турыдан туры утка баралар, cehennemge baralar ikenligin күреп, Allah'ның әмір белән аларны гаделлеккә, изгелеккә, исламга, иманга, bir-birinin хакын үтәргә чакыра. Һәм шул халык үзләренең күзләре томаланган икәнлеген аңламыйча, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bu işi bozıkluk dip uylap, onu erinceteler. Onu şehrinden kuvalar. Onun üstüne taşlar bile atıp şehirden kuvalar. Cemaat bizni şehirden kusalar. Biz kiyemiz, üstümüzge kiyimimizni kiytemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şehirden kuulgan vakitin ihtibar ettik. Ol koya çığa, ol şulge çığa. Biz şehirga mümkün, biz kurşa olga. Şulge çığa, 450 kilometr yiraklıkta Medine şehri. Әлі анда кетәләр ми, юк mu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sırılar en ağır vakitin koyşan idi degəş, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünə onu yoqlauшы kişi izli ham tabalmagan vakitda, bir nindi yoqlauшы tabılmışa, Mekke halkı onu ötürürge yirgen vakitda, kilələr Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına ferişteler ham eyteler, tiliysin mi? İki tov bilen kısıp halak etəbiz bu halıqны deyip. Mana şuşu vaqt Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin en ağır vaqti. Yok dey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Uylap qarasak bizning agar da birer kishi kurşimiz bulsun. Hatta bizga belki tuğanlık jiplari bo'lmagan kişiden ağır söz işitsek, ya ise onun kolu tarafından zarar ko'rsak, bu kishiga qarata qalbimizda oshu bo'lar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin gadilligi için, haqligi için, izgiligi için bütün xalq ilik ona amin deb aytgan, igilikli, izgi deb aytgan, to'g'ri deb aytgan xalq kiri burilib ona shahardan qo'yalar. Nindi zo'r og'irlik. Ham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ağırlıklardan uzıp Medine şehrine yönele, Medine şehrine hicret kılıp ekrin gine halkını dinge şakıra. Yok cemaat, halkını ötürü halak itu tugul idi niyeti. Halkını yaşatu idi niyeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin. Halkını dinsizlikten ayırıp birbirin ötürüden ayırı idi maksadı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin. Ham iktibar etip qarayık, şuşu zor ağırlıklar uzıp da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin 63 yaşında başında baratik 17 akşeş bula. 17 başında ham sakalında. Ham Abu Bakr radıyallahu anh husur ya Resulallah şeşim ağara başladı degeç Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerse dibeyde şeşim ağara Hud suresi ham onun singillari ingen işin. Ni işin ağara? Çünkü Hud suresi ham onun singillarında anlatıla kıyamet gününün dehşetli vakıgaları turunda. Yani cemaat ni işin ağara bulup çığa bizning turunda uylap Bit Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge ötken ham kileşek günahları keşirilgen idi. Cennetke kireşek ikenligi bilgiliydi. Şik yok. Özü işin koygırıp tugul. Özünün ümmeti işin. Şuşu cehennemnin, şuşu kıyamet gününün ni derecede korkunuş ham eğer de onun ümmeti dinden yıragaysa, haqlıqdan yaragaysa nindi halga tisha ekanligini anglab, biz anglamagan narsani anglab, şunun için burshilib ümmetim deb iddia qilib Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yılı şunun için ağara cemaat şeşlari. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nebiyur Rahme, rahmet peygamberi. Dünya ağırlığına İhtibar etmey, bizning işin ko'proq burshila. Ümmeti işin ko'proq burshila. Ol qadar niq yurakli kishi yer üstünde bo'lmadi ham, bo'lmasdi.
ул кадәр рәхимле кеше җир өстендә булмастыр. Аллаһ субханаху ва тааля пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга карата калбыбызда нур балкып торган мәхәббәт булып, аның сөннәтен торгызуында ашкынып, аның сөннәте буенча яшәүебездә ашкынып, киләчәктә аның белән күрешкән вакытта безләрне күреп пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәтем дип сөенеп безләрне каршы алуын насыйп әйләсә иде. Аллаһ Тәала калбләребезне иман нуры белән нурландырса иде. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Бик зур рәхмәт, Илназ хәзрәт. Хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә сөендерә, менә елның-елында Мәүлид кичәсе Чаллы каласында менә шушылай зурлап үткәрелә һәм әлбәттә елның-елында бирегә килүчеләр күбәйгәннән күбәя. Алай гына да түгел, Чаллыда Мәүлид дигәчтен күрше-тирә шәһәрләрдән, авыллардан һәм әлбәттә районнардан да киләләр. Менә шундый бер кунагыбызны сәхнәгә чакырасы килә. Күкмарадан ул безгә бүген килеп җитте. Әйдәгез әле каршы алыйк. Фәрит Галәветдин, ул үзе шигырьләр дә иҗат итә һәм бик матур моңлы мәкам белән мөнәҗәтләр дә укый. Фәрит Галәветдин сезнең каршыгызда. Assalamu alaikum, hürmetli şallılar, kelgen konaklар. Hayırlı günler sizge. Hayırlı kişiler desek de bulayındı hazır. Turmuş o dostlar, katlaulu nerse şolay bit. Ama kaidelerge buysınıp yaşaganda ol nişikler жиңелерәк узар кебек. Кай вакытта тормыш камчысы китереп суга битләргә. Уйлыйсың, нишләп булай булды инде ул? Нигә миңа? Әмма вакытлар үтү белән аңлыйсың. Бу бит синең өчен хәерле булган дип. Һәм безнең менә чираттагы язмабыз да нәкъ шуның турында иде. Ачы дару дип атала. Менә тагын үзенең якты, җылы нурларын сибергә әзерләнеп, офыкта кояш күтәрелә. Тагын яңа көн. Үзен бетмәс, төкәнмәс нинди мәшәкатьләр көтүен дә әле абайламыйча. Адәм баласы йокыдан уяна. Алда яңа көн. Яңа үрләр. Дөньясын астын өскә китерер теләк, омтылышлар белән ул алга ыргыла. Андагы көч, андагы кодрәт әле аңа бу тормыш мәгънәләре турында уйланырга ирек бирми. Дөресрәге теләми. Әйе, көннәр үтә. Кояш шулай үзенең эшен дәвам итә. Дан, шөһрәт, байлык белән аңы. Күзе томаланган әле һаманда дөнья көтә. Ул уйламый, ул көтми. Көннәрдән бер көнне аның капкасын шакырлар дип. Ул уйламый, көннәрдән бер көнне аны сынарлар дип. Малы белән, сәламәтлеге, гаиләсе белән. Ул уйламый, ул көтми, менә нәкъ аның белән бер нәрсә дә булырга тиеш түгел. Ул бит шундый әйбәт. Булдыра. Үзенең эшләре белән ул бөтен кешене шаккаттыра. Һәр бер
катлаулы хәлдән чыгу юлларын ул акча белән чагыштыра. Һәм кинәт төтөрәнү. Ул көтмәде. Тормышында мондый борылыш буласын күз алдына да китермәде. Нишләп? Ни өчен? Нигә миңа? Кебек сораулар аның җанын теткәләде. Бишара үзенең миненнән ерак күрмәгән гаҗиз калды. Кайда соң хәзер синең байлыгың, дәрәҗәң, дусларың? Тирә-як бер мәлгә тынып калды. Бер мизгелдә дөнья шуның кадәр тарайды. Сулышы кысты. Тоткан дәрәҗәсе, җыйган байлыклары инде аңа берни дә түгел иде. Киресенчә, бу хәсрәт, бу кайгы аның шушы тоткан дәрәҗәсе, байлыгы белән масаюын минен юкка чыгарды, көйдерде. Ул авыру иде. Бүгенгесе көндә миллионлаган кешеләрнеке кебек аның калебе ширле иде. Авыруга соңгы мизгелләрдә кирәкле вакытта дару килеп ирешкән кебек аңа да шифа килде. Шушы ачы дару аның калебенең каралган, кирләнгән өлешен көйдерде, юкка чыгарды. Күңелләре нишкәрде, аның тирән өлешендә әле кайчандыр булган изгелек, шәфкатьлелек кебек сыйфатлары өскә калкып чыкты. Ул яңа сулыш алды. Кыска гына вакыт эчендә үткән яшәү рәвешләрен күз алдына китереп, оялып куйды. Нинди бушлык, мәгънәсез заяга үткән гомер. Ә алда билгесезлек. Кайгысы авыр булса да гыйбрәтләнеп дөньяга күзләре ачылу сәбәпле аның җаны үзенә күрә ниндидер бер җиңеллек тә сизә иде. Гади карашка бөтен яктан да ярдәм киселгән, өмет өзелгән бу мизгелдә аның җаны ниндидер үзенә күрә бер ашык, сыену эзли иде кебек. Уйга калды. Үзенең өстенә таулар булып ишелеп төшкән сорауларга ул җавап эзли. Һәм менә нәкъ шул вакыт азан тавышы. Һәм ул аңлады, аңа нәрсә җитми икәнен. Ирексездән күңеленә шигъри юллар килде. Һәм ул аны көйгә салып, җырлап җибәрде. Нурзат Абдуллин һәм Фарид Галаветдин. Яшимен тоямын, иштәмен, күрәмен көндә мин. Күңелем, йөрәгем, теләгем, әрнүем түз алмый. Бу дөнья ни кусау, бу дөнья ни кырыс аңламый.
Шуңада мин аңа аптырыйм күз аллыйм. Мұңлы азан ишеттім таңнарда бір заман. Анда бит барда бар аңласаң, оңласаң. Мұңлы азан ишеттім мен сені қайлардан. Нишләрсең әгәр дә соңласаң, соңласаң. Қалепләр қаралыған, дөрестлек тапталған шақ бүген. Бір түрлі бушлықта үтә бит безнең һәр бер көн. Құтылу бит рәттән, уйлап карыйм төптән соңласаң. Бәлки минем өчен яңгырый бүгенге бу азан. Мұңлы азан ишеттім таңнарда бір заман. Анда бит барда бар аңласаң, оңласаң. Мұңлы азан ишеттім мен сені қайлардан. Нишләрсең әгәр дә соңласаң, соңласаң. Эй достым, туктале, әйләнеп карале, син уйлан. Кешеләр бик булган, байлыклар бик тулган, кем туйган? Бу дөнья бик шикле, рәхәте бик шикле, алданма. Яшьлек дип җитшәм дип караңгыга кереп югалма. Мұңлы азан ишеттім таңнарда бір зан. Анда бит барда бар аңласаң, оңласаң. Мұңлы азан ишеттім мен сені қайлардан. Нишләрсең әгәр дә соңласаң, соңласаң. Мұңлы азан мин әйттім таңнарда бір заман. Ишет инде дустым, соңласаң, соңласаң. Бик зур рәхмәт, бу безнең Букмарадан килгән кунакларыбыз. Без аларны әле сәхнәдә карауларын сорыйбыз, чөнки аларны алай гына кертеп җибәрәсе килми. Тагын бер, әлбәттә, тагын бер шигырь батала чираттагы безнең мөнәҗәтебез Фәрид Галәветдин һәм Нурзат Абдуллин. Тормыш шулай төрле көннәр, кайчак төрсә дә кәефләр, ничек авыр булса да бирешмә. Тормыш бит ул сынау гына, һәм бирешмәскә кайгыга, ярдәм синнән сорыймын, я илаһи, я илаһи. يا إلهي يا إلهي يا إلهي Менә бер көн килде кайгы, авыр ләкин ул кайгыны сынау итеп кабул итәрмен мин. Сынау кайчан бетәр белмим, ләкин шуны гына телим, ярдәмеңнән ташлама, я илаһи, я илаһи, я илаһи, я илаһи, я
bir gün bik qadrli yaqin kishim avır sözler otdi bit yurakka Jayib barliq ruhi kishim sening rizolig'ing uchun ashuimni bosdim men ya ilahi ya ilahi ya ilahi ya ilahi ya ilahi Şükür Rabbim birdin boyliq imin ettin birdin sog'liq lakin qabat sing'a men dasham Yerdem so'rayim qabat sendan toypildirma haq diningdan adashudan saqlash ya ilahi ya ilahi ya ilahi ya ilahi ya ilahi Turmuş şulay türlü günler Koyşak düşse de keyifler nişik avır Bulsa da birişmem İmanıma tuğru kalıp Gıybedet savabın alıp Ahiretke kuşsak ide ilahi Ya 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 ilahi Kukmaradan kelgan bizning qonaqlarimiz Farid G'alavuddin ham Nurzat Abdullin sahnamizga biz yenidan Oq Masjid madrasasi muallimi Jamiq masjidi imomi Muhammad Hazratni chaqiramiz. Rahim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kurkam sıfatlarının birisi gadillik idi. Ol başkaça bula da almay. Çünkü Allah Rabbimiz Kur'an'da ayta: "İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan." Dürüstlükte Allah Teala emir itedir, buyuradır sizge gadillikni hem ihsanni, izgilikni di. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin turmuş yolun qarasan, ol bir artlı kilatirgan vakigalardan ibaret. Tınışlık şuru hem soğuş şurları bilen bir-birsini alıştırıp kileler. Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem her halde de ol gadil buldu. Bir misalın getirip kitabız. Allah elçisi özünün gaskarin birinci Müslümanlarını radıyallahu anhum ecmain tizilip bastırdı düşman karşısına. Bedir soğuşuydu. Bir sahabesinin alğa çıkıp durganını gördü. Anın ismi Savat ibn Gadiyeydi. Hem Allah elçisi tigizlen deyip anın işine özünün uğu bilen berip aldı. Hem tigisi ayta: "Ey Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mena qarata gadil buldu." Hem Allah elçisi özünün işin açtı. Savat anga soqsun için. Lakin to'g'ri bulgan sahaba radıyallahu anhu ol tizlendi hem Allah elçisinin işin ubib aldı. Ey Allah elçisi bizge va'da etilgan bir yaqindir di. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alarga va'da itab etindi. Allah Teala'nın sözlerini jetkire sizge iki birinin birisi bulacak di. Uңuш bulacak. Hem indi Savat radıyallahu anhu ol indi sizingen bula bu soğuşta ol ötürülesin. Hem soңғы iş itip ol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin işin ubib ala. Elbette sahabeler bütünüsü de Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni şın yaratı bilen yarattılar. Bugünkü günde biz aytabız biz Allah elçisini yaratabız deyip. Lakin bizning muhabbatimizni sahabelerning anga qarata bo'lgan muhabbati bilan bir nechta chog'ishtirib bo'lmaydi. Ali ul vaqtda mushrik bo'lgan Abu Sufyan shunday so'zlarni ayta bir vaqt Allah elchisining sahabalarini ko'rgach, bularga mumkin tugildi.
Мин бер-берсен үзелеп ярата торган ике гашыйкны күргәнем бар, ләкин аларның мәхәббәте Мөхәммәднең сахабаларның Мөхәммәдкә карата булган мәхәббәтеннән көчлерәк түгел дип әйтте. Икенче бер очрак ул була кечкенә сахабасы белән бәйле. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям инде ул шушы гаделлекне үзенең сахабаларында да тәрбияләде. Нугман ибн Башир радиллаһу анһума әйтә, бер вакыт әтием миңа бүләк ясады ди. Һәм әнием каршы чыкты. Син бар, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям янына һәм шушы булган хәлне хәбәр ит аңа, нәрсә дир дип. Һәм әтием китте ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга шушы малайына бүләк ясагандыгын сөйләгәч, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, син һәрбер балаңа да шулай ясадыңмы дип. Тегесе әйтә, юк ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тааладан куркыгыз һәм балаларыгызга карата гадел булыгыз ди. Чынлап та гаделлек ул безнең инде динебезнең аерылгысыз бер сыйфаты. Шушы динебездә булган гаделлек өчен кешеләр төркем ислам динен кабул иттеләр. Ләкин менә шу гаделлек югалса, кешеләр нәкъ шулай итеп диннән чыгып китәчәкләр. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да гадел булырга насип итсен. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва саллаллаһу тааля аля хайри халқихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва таби'ихим аҗмаин. Бик зур рәхмәт Мөхәммәд хәзрәт, Аллаһ Тәала кабуллардан кылсын. Без хәзер сәхнәгә һәм янәдән Фарид Галәветдин һәм Нурзат Абдуллин иншалла сәхнәсендә. Хөрмәтле дин кардәшләребез, чираттагы җырыбызны мин имамнарга багышлар идем. Чөнки аның исеме дә Гадел имам дип атала. Кыямәт көнендә әйтәләр, берничә төркем кешеләр Аллаһ Тәаләнең гарш күләгәсе астына булачак дип. Менә шушы гарш күләгәсе астына эләгүче кешеләр инде алар безнең бу дөньяда гаделлек белән хөкем итүчеләр, гадел җитәкчеләр. Инде менә аларга багышлап, аларга ни хәтле авыр булса да алар гадел юлдан барырга тырышалар һәм шушыларга аларга багышлап шушы җырны багышлыйбыз. Гадел имам. Күпме сулар аккан, кем караган, күпме кояш баткан, кем санаган, чәчеңдәге аклар хайран калам, килгән сиңа кайчан гадел имам. Мәхәллә битараф, җитми сүзләр, көферлек һәр тараф, кем үгетләр, күңлеңдәге йөкнең авырлыгын күтәрерме соң кем, белмим тагын. Үзгәреш, үзгәреш көтә күңел, үзгәрергә безгә бит соң түгел. Аклыкны табуы шан җиңел, бармыйк без укынга лаек түгел. Үзгәреш, үзгәреш көтсен күңел, үзгәрергә безгә белсен түгел. Хаклыкны табуы шан җиңел, бармыйк без укынга лаек түгел. Күндә туры юлга чакырасың, һәр кем өчен дә син борчыласың. Тик гелдә уңай җавап син алмыйсың, качар идең хисап көне бар аңлыйсың. Тугры сүз әманәт бит югалды, ясалмалык безне чорнап алды. Кай вакыт хыянат сине сагалады, хәтта якыннарың сиңа аяк чалды. Үзгәреш, үзгәреш көтә күңел, үзгәрергә безгә белсен түгел. Хаклыкны табуы шан җиңел, бармыйк без укынга лаек түгел. Үзгәреш, үзгәреш көтсен күңел,
Үзгәрергә безгә бер соң түгел, хаклыкны табуы шан җиңел. Бармыйк без утҡынға лайыҡ түгел. Таңнар аттыр яңа, көннәр килер, таралыр болытлар, кояш нуры сибер. Синең дә бакчаңда агач җимеш бирер. Нык бул син чигенмә, җиңеллекләр килер. Көттә сине шатлык кыямәттә, гарш күләгәләре, кәүсәр чишмә. Мәңге бетмәс андагы хәзинә. Бар син алга таба, өметен өзмә. Үзгәреш көтә күңел, үзгәрергә безгә бер соң түгел. Хаклыкны табуы шан җиңел. Бармыйк без утҡынға лайыҡ түгел. Үзгәреш көтсен күңел, үзгәрергә безгә бер соң түгел. Хаклыкны табуы шан җиңел. Бармыйк без утҡынға лайыҡ түгел. Лайыҡ түгел. Бик зур рәхмәт. Аллах Субхана ва Тағала Кәримнең Хужурат сүрәсенең 10-нчы аятында әйтә: Дөреслекте мөэминнәр кардәшләрдер ди. Мөхәммәд пәйгамбер үзенең тормыш үрнәге белән безгә чын дуслыкны, Аллаһ ризалыгы өчен дин кардәшлекне өйрәтте. Бердәм булыйк, бергә булыйк, бердәмлектә көч, бердәмлектә бәрәкәт дигән теләкләрне сезнең һәммәгезгә дә җиткерәсе килә, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар. Калды безгә бөек нигъмәт, ислам дине бик зур хикмәт, мөэмин булу олуг хөрмәт. Без Мөхәммәд өммәтебез. Дин исламда ныклы булыйк, гыйбадәтләрне кылыйк, Рәсүлдән үрнәк алыйк. Без Мөхәммәд өммәтебез. Буш үткәрмик гомерләрне, сафландырыйк күңелләрне, кылыйк изге гамәлләрне. Без Мөхәммәд. Хөрмәтле дин кардәшләр, безнең Мәүлид кичәсе ахырына якынлашты. Әлбәттә, менә шушылай зурлап килгәнегез өчен без сезгә ихлас күңелебездән зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Иншалла, инде Алла берсә, киләсе елларга да менә шушылай бергә саулыкта, сәламәтлектә күрешергә насыйп булсын дигән теләкләрдә калабыз. Аллаһ Раббыбызның җәннәтләрендә дә бергә менә шушылай очрашырга насыйп булсын. Амин. Киләсе очрашуларга кадәр Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.